Мәскәүдә яшәүчеләр 2 көнлек метрода булган хәрәкәт урынына чәчәкләр китерде. Берничә вагонның җир астында юлдан төшүе сәбәпле 23 кеше һәлак булды, 150-дән артыгы яраланды. Әлеге каза күпләрне тетрәндерде. Тикшерүчеләр хәрәкәтнең террор гамәле булу ихтималын кире какты. Хәрәкәтнең сәбәбе яңа метро юлында төзелеш эшләренең сыйфатсыз булу ихтималы турында белдерелә. Гыйракның Анбар вилаятында сөнни сугышчылар Рамади каласының тагын бер өлешен үз контроленә алды. 50 кило исемле бу бистәне алып, сугышчылар Гыйрак хөкүмәте көчләре урнашкан урынга тагын да якынайды. Сөнни кабиләләр юлбашчылары премьер-министр Нури Әл-Малики җитәкчелегендәге Шигый хөкүмәтенә каршы инкыйлаб дәвам итә ди. Бануда Пакистанның Төньяк Вазиристаннан килгән качаклар гуманитар ярдәмгә озын чиратлар тора. Күпләр хөкүмәт вәгъдә иткән акчаны ала алмый. Шикаятьләр күп булганга Хибер Пахтунва вилаяты губернаторы ярдәмне бүлүче идарә башлаган эшеннән алды. Төньяк Вазиристанда сугышчыларга каршы хәрби чара башланганнан бирле бу төбәктән миллионга якын кеше качып китте. Белградта һөнәрберлекләре Европа берлеге таләбе белән каралган яңа хезмәт кануннарына каршы меңләгән кешене урам җыенына алып чыкты. Хезмәт, пенсияләр һәм инвалидлык акчалары турындагы бу канун өлгесен премьер-министр Александр Вучич тәкъдим итте. Сербиянең Европа берлегенә керү өчен ул канунны кабул итү кирәк. Урамга чыгучылар канун кабул ителсә протестларны дәвам итәчәкләрен белдерде. Грузия башкаласы Тифлистә сукбайлар эсседән кая кирип качарга белми. Тораксыз калучылар өчен булган бердән-бер үзәктә узган кышны 180ләп кеше урнаштырылган иде. Әмма 30дан арткан эсселәрдә олылар һәм авыру кешеләр анда тора алмый. Казакстанның Алматы шәһәрендә балалар китапханәсе янында төнге клуб төзүгә каршы булучылар мәхкәмәгә мөрәҗәгать итте. Җирле халык кафе һәм барга җыелучыларның бу бистәдәге тәртипне бузачагыннан курка. Ике тарафны да тыңлаган хөкемдар карарны июль азагында хәбәр итәчәк.